Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта моңарчы чабышларда көч сынашкан атлар биеклеккә дә сикерә хәзер. Конкур ярышларыннан безнең репортаж. Сөт тапшыручы авыл кешесе субсидиягә өмет итә аламы? Белгечләр җавап бирер. Сөтләре майлы күләмен арттырырга кирәк. Түбән Козгынчыда яшәүче Зариповлар эш алымнарын үзгәртмәкче. Әлфия апа Җәләлиевага 100 яшь. Аның белән мәгънәле яшәү серләре хакында сөйләштек. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Татарстанда урак тәмамлану алдында. Республика көненә 15ләп район урып җыюны төгәлләгән иде инде. Иң зур уңыш Тәтеш, Шүпрәле, Кукмара, Кама тамагы төбәгендә. Бүгенгә урып җыелган мәйданнардан 3 миллион 600 мең тоннадан артык ашлык амбарларга салынган. Хәзер хуҗалыклар киләсе ел уңышын формалаштыруга нигез салу белән мәшгуль. Соңгы вакытта республикада атчылыкка игътибар артты дияргә мөмкин. Дөрес, аларны хәзер авыр хезмәттә ярдәмче буларак түгел, төрле бәйгеләрдә катнашу өчен асрыйлар. Үзебезнең татар токымлы атлар күптән түгел 6 айга кадәр барып җитте. 30 август республика һәм шәһәр көнен бәйрәм итүдә ат чабышларыннан башка узмый. Быел яңа бер бәйге килеп керде. Анысы конкур дип атала. Бер ай элек бу ярышның нидән гыйбарәт булуын аңлаткан идек. Хәзер ул республика атчыларында да шактый кызыксыну уятты. Конкурны үткәрү өчен ябык манежларда төзелә. Республика көнендә Татарстан рәисе кубогына да конкур ярышлары үткәрелде. Метр ярым биеклеккә сикерүче атларны сезнең хозурга да тәкъдим итәргә булдык. Игътибар үзәгендә атлар, трибуналар гөрли. Казанның ат спорты манежында конкур буенча ярышлар бара. Көннең төп вакыйгасы Татарстан рәисе призына ярыш. Аның өчен җайдаклар үзләренең атлары белән 15 төрле каршылыкны узырга тиеш. Һәм әлеге каршылыкларның иң биеге 1 метр ярым. Каршылыклар аша сикерү буенча ярышларны карарга һәм иң оста җайдакларны шәхсән тәбрикләргә ат спорты комплексына Рөстәм Миңнеханов килде. Мәртәбәле тамашачылар арасында Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та бар. Республика рәисе призын Рөстәм Миңнеханов җиңүчегә шәхсән тапшырды. Мы республика, которая по-особому относимся к лошадям, и, конечно, конкур — это, наверное, одна из самых высших степеней умения и возможности. Нет слов, чтобы выразить свою благодарность всем тем, кто, не покладая сил, готовил данные соревнования. Татарстан көнендә Казан ипподромындагы төп ат чабышлары Аргамак призына ярышлардан башланды. Анда бары тик татар токымыннан булган атлар чабыша. Алар 2000 метр дистанция араны узды. Әлеге тур татар токымыннан булган атларны популярлаштыру өчен оештырыла. Һәм анда теләче атларына тиңнәр булмады. По финишной прямой лидирует второй номер Алтын РТ. Дунай на втором месте. Приз Аргамак выигрывает Алтын РТ. Нәрсәсе белән аерыла менә татар токымы атларны? Алар табигатькә җитимендә җайлашалар. Менә сиздә суыкта түзәләр, җәйкеннәре кигәнчә кигәннәр уяктан татар мондый расыйлар түзәлмәйләр. Буларның уякка ни адаптироваться. Ат чабышларының үз атлары һәм җайдаклары гына түгел, тугры тамашачысы да бар. Бүген меңләгән кеше Казан ипподромына күңеленә хуш килгән атлар өчен җан атырга килгән. Бәйрәм бик зур бәйрәм икәнен сизелә, конечно, бик шатланып киләбез. Ипподромда шин бәйрәм сизелә. Казан ипподромында барлыгы 18 чабыш уза. Алар арасында Татарстан нефтенең 80 еллыгына багышланган приз. Шулай ук яшь өметләр, халыклар дуслыгы, Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына ярышлар. Тагын да үзенчәлекле бүләкләр арасында Берләшкән Гарәп Әмирлекләре президенты призы һәм Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев призына да чабышлар бар. Сөтне авыл хуҗалыгы кооперативларына тапшырабыз. Сатып алу бәяләренең түбән икәнен беләсез. Күптән түгел хөкүмәт бездән сөт җыючы кооперативларга субсидияләр биргән дип ишеттек. Ул субсидияләр күмәк хуҗалыкларга һәр сатылган литр сөткә 2 сумнан бүленә. Кооперативлар да ул акчаларны сөт тапшыручыларга өләшергә тиеш түгелме?
Әнә шундай сорау белән безгә WhatsApp номеры аша Балташ, Кукмара районнарында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Бүген республикада 336 авыл хуҗалыгы кооперативы теркәлгән. Аларның эш юнәлешләре төрлечә. Без әлеге сорауга ачыклык кертү максатыннан җыйган сөтне эшкәртеп сатучы май кооперативына һәм аграр министрлык белгечләренә мөрәҗәгать иттек. Балташ районының май авыл хуҗалыгы кооперативы Шепия авылында урнашкан. Ел ярым элек ачылган вакытында 35 тонна сөт җыела иде монда. Бүген авыл халкы һәм хуҗалыклардан җыела торган сөт күләмен 60 тоннага җиткергәннәр. Һәр көнне китерелгән сөт тулысынча эшкәртелә ди җитәкчелек. Безнең склад мөмкинлекләре шикле булганлыктан без продукцияны сатып барабыз. Продукциягә күпмедер күләмдә проблемалар вакытлар булды. Менә хәзер инде үзгәреш яхшы якка дип әйтергә була. Продукция спрос бар. Продукция китеп бара, складларда җыелып ятмый. Белгәнебезчә, мондый авыл хуҗалыгы кооперативлары хөкүмәт грантлары хисабына оешты. Инде ачылып эшли башлагачта хөкүмәт аларны ярдәмсез калдырмый. Халыктан җыелган шимал күләменнән чыгып субсидия бирә. Кыен вакытларында кооперативларга бик тә ярап куя мондый ярдәм. Соңгы елларда бик авыр моментлар булды безнең сөт ягыннан да, продукция ягыннан да, шул ук энергия ресурслары ягыннан да ягылыкларга да бәяләр артты. Аңа карамастан безнең шушы хуҗалыкка сөт өчен түләү бәясе безнең югары тотарга тырыштык. Аны гомумән күрсәткечләр буенча да республика буенча югары күрсәткечләр булды бездә. Хәтерлисездер, быелның гыйнвар-апрель айларында сөтне сатып алу бәяләре сизелерлек очсызланды. Балташ районындагы бәяләр сәясәте шушындый кооперативлар булганлыктан гына чагыштырмача тотырлыклы булып кала алды ди район җитәкчелеге. Мәсәлән, кооператив зурмы, кичкенә булуын карамастан, аларга буенча определенный лимит бар. Шул лимит буенча гына аларга буенча акча бирелә. Мәсәлән, 10 миллион икән елна 10 миллион, 10 миллионнан артык алар уже акча ала алмый. Шушы акча аларга бу акчаны кооператив дип әйтәбез, үзенең развитиесенә тотарга булдырала. И шул вакытта хуҗалыкка да менә алар сөт бәясен тотарга инде кооперативның шушы кооператив, май кооператив дип әйтгәндә бүгенсендә Аллага шөкер, бүгенсендә бәяне тота. Шушы дәүләттән килгән субсидия хисабына. Районнарда авыл хуҗалыгы кооперативларын оештыруның тагын бер уңай ягы бар ди Фирдәүс әфәнде. Алар башка сөт җыючыларга да саллы көндәшлек тудыра икән. Инде теге республика белән чагыштырганда башкаларның караганда безнеке югары. Шуңа күрә күп район безнең опытны өйрәнә. Ничек итеп бүгенсендә кооперативлар белән эшлисез, ничек итеп сөт җыючылары белән эшлисез. Безнең шундый бер үзенчәлеге бар. Сөт җыючы ИПМ, ИПЧПМ дип әйтәбез индеме? Шәхси эшмәкәр үзендә 1 сум 50 тиен үзенә алып кала да калганын халыкка бирә. Мәсәлән, 22 сум 50 тиеннән аңа түлиләр икән, ул 1 сум 50 тиен алып кала да калганын халыкка бирә. Бәяләрнең югары булуы яхшанысы. Тик бүген сыер асрап көн күрүчеләр ни өчен хөкүмәт биргән субсидияләрне сөт тапшыручыларга өләшмиләр дип аптырый. Кооператив җитәкчелеге ул субсидияләр сатып алу бәяләренә кергән инде дип аңлата. Уртача литр сатып алу 21-22 сум тирәсе булды безнең. Субсидияны без үткән елның ахыргы аена алып, менә шушы бу елның 4 аена тарата алдык. Шушы безнең түләгән сөт өлешендә субсидия бар инде. Июль аена расчет ясадык. Июль аенда безнең халыкка түләнгән бәя 21 сум 50 тиен булды. Средний жирның 3,6 булганлыгында инде. Хөкүмәт тарафыннан бирелгән субсидияләрне авыл хуҗалыгы кооперативлары нинди максатларда кулланырга хокуклы соң? Без бу сорауны аграр министрлык белгечләренә юлладык. Алынган акчаларны тоту, нинди максатларда тоту кооперативның әгъзаларының гомуми җыелышында галитле. Гадәттә кооператив әгъзалары инде бу акчаны кооперативны үстерү, оборудование, техника, яңа эшкәртү оборудованиеларын алуга юнәлтәләр. Соңгы вакытта шундый сатып алу бәяләре кимү булган проблема аркасында күбесе сатып алу бәяләрен саклап калу өчен юнәлтәләр бу акчаларны. Инде бу субсидияләрнең күләмен дә ачыклык. Быел федераль казнадан республикага авыл хуҗалыгы кооперативлары үсеше өчен 350 миллион сумнан артык акча кайткан. Бу Россия төбәкләре белән чагыштырганда иң зур сумма диделәр министрлыкта. Безнең иң популяр юнәлеш булып инде ул süt һәм ит сатып алуны чыгымнарын каплау. Бер кооперативка аларның
киремнәреннән карап 10-нан алып 15%-ка кадәр бу чыгымнар кайтарыла. Бер кооперативка лимит 20 миллион сум. Әлбәттә, авылларда сыер саны кимү һәркемне борчый торган мәсьәлә. Эш урыны булмаган очракта да терлек асрап, тормыш алып баручылар бар бит әле авылда. Шуңа да сөтне сатып алу бәяләрен бераз булса да арттырырга ярдәм итсен иде инде хөкүмәт биргән субсидияләр. Әле күптән түгел Зәй районына эшлекле сәфәре вакытында авылларда мал санын киметүгә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та ашынуын белдерде. Какое животноводство бара? Нечто эшләр Ну, авыл халкы нәрсә белән яшәр? По животноводству, если позволите, Рустам Нургалевич, пока политика агросил такова, что Какая бы ни была политика, они же тоже здесь в республике работают, живут. Какая может быть политика? У нас же просто будет концентрация поголовья, то есть оно не сократится, будет такое же, как сейчас у нас есть в компании 20 тысяч голов, 9 тысяч голов дойного стада, просто концентрация будет в Знагаевском районе и в Сармановском районе. Наверное. А здесь люди что должны делать? Где должны работать? Как вы думаете? Ну, такая проблема, конечно, есть, но я думаю, что можно же посмотреть и программу. Я бы понял, если бы у вас в личном подворье количество коров увеличилось, улучшено в личном хозяйствах они увеличили бы. Вопрос животноводства, смотрите, так не бывает, чудес не бывает. Все бетал хуҗалыгын яхшы беләсең. Все в радужных цветах, красиво, молодцы. Да, там, где у вас молодцы, здесь молодцы. Они хорошо инвестируют, но вы подумайте об районе тоже. Нам же не только количество молока надо, а и рабочие места нужны. На селе, кроме животноводства, постоянно рабочее место растениеводство же не обеспечить. Энергонасыщенные трактора, комбайны, понятно, механизаторы. А остальные люди как? Или стратегия района должна быть, значит, фермерские хозяйства, семейные фермы. Такие формы тоже есть. Но вы там тоже не очень молодцы. Сыйрстана, республика көлемінде қарағанда, анда да сіздің де жоқ. Қожалықта тұтқан сиыр саны. Подумайте об этом. Сөйләшәбез инде. Сөйләшеп кенә булмый. Сөйләшеп кенә булмый. Сен бу мәсьәләне куярга тиеш. Республикада ниндигене эшчәнлек алып бармый фермерлар. Игенчелек, терлекчелектән кала яшелчәчелек, туризм юнәлешендә дә сынап карыйлар үзләрен. Шул ук вакытта барысына кул селтәп эшчәнлекләрен туктатучылары да бар. Бүген Мамадыш районы Түбән Козгынчы авылында яшәүче Зариповлар гаиләсен тормышның төбеннән күтәрелгән дисәк тә ялгышмабыз. Башта шәхси хуҗалыкларында сыер асрап, сөтне эшкәртеп саталар. Хәзер инде гаилә фермасы төзеп куйганнар. 20 баш Айшыр токымлы сыерлар янына күптән түгел 26 баш Галштин токымлы буаз таналар алып кайтканнар. Сөт бәяләре түбән дип зарланганда, ни өчен сыер санын арттыралар дип аптырамагыз. Моның үз сере бар. Анысын киләсе видеоязмада аңлатырбыз. Ирек һәм Люция Зариповлар Түбән Козгынчы авылына Лаиш районыннан күченеп кайта. Анда шәхси хуҗалык кына булып эшләсәләр, монда кайткач 2020 елда гаилә фермасы төзеп куялар. Үзләренә ияреп, савым сыерлары да Мамадыш районына күченә. Лаиштан кайтты Айшырлар. Ул именно ни өчен Айшыр? Сөте күбрәкме, майлыракмы, сөте менә или авыртуларга бирешмиме? Сөтнең качествосы әйбәт. Лаишта торганда үзебез эшкәртеп сатканлык белән Айшырның сөте жирныйска, плотныйска да көчле, и шуңа Айшырлар алдык. Айшыр токымлы сыерлар көненә уртача 20-24 литр сөт бирә. Әмма сөтләре сыйфатлы булгач, моңарча аларга сөтне эшкәртеп сату кулайрак булган. Ну, выгоднырак ул әйе. Без Лаишта да торганда эшкәртеп саттык, шунда точка булды Казанда, Мавлютова базарында. Ничә ел шунда җирдек, аннары монда күчкәч монда Мамашта да ничә ел җирдек. Выгодно ул, но менә Шикубаны. Шуңа күрә у каждого дело свое дело, наверное. Бүген савылган сөтне райондагы сыр заводына тапшыралар. Хәзер сыер асраучыларның сөт бәяләре түбән дип зарлануы берәүгә дә сер түгел. Люциянең әлегә сөт эшкәртергә вакыты юк. Юк, үзем саумый, минем 5 бала. Бер ничек тә иткеп булмый. Даярка бар, трактористлар бар, эшчеләр бар безнең. Балалар зурлар инде. Юк, иң бәләкәйне 2 яшь.
Бүгінгі күнде біз бәйе түшті, конечно, но біздің жыр плотность бары, шуның білән енді немножко терпима. Гомумән, Зариповлар гаиләсе эш рәвешендә шартларны да бераз үзгәртергә карар кылган. 20 баш айышыр токымлы сыерлар янына 26 баш Галштин токымлы буаз тона сатып алганнар. Булары әле 1 ай карантин үтә. Көзгә бузаулый башларлар дип көтәләр. Булар Нижегородский районнан кайтты, булардан китү түгел, пока sütнең күләме кирәк бүгенге сөкендә. Süt бәясе төшү сәбәпле айшырларның сөтләре әзрәк и жирность плотностька көчле. Галштиннарның күләме күбрәк инде. Шуңа күрә пока Галштиннарга күчтек дип әйтә алмыйм, тегесе дә, монсы да. Икесе дә бергә. Галштин тоналары бузаулый башлагач, сөтнең күләме артыр дип көтәләр. Алар барысы да сексированный орлык белән каплатылган. Димәк, тона бузаулар күп булачак дигән сүз. Тик менә мондый нәселле сыерларны 2020 елда салынган фермада бәйләп асрап булмаячак. Шуңа янәшәдә тагын бер яңа торак төзергә исәпләре. 2 орага савыз алда куелачак. Дөрес, гади фермер өчен нәселле тоналарның бәяләре кыйммәт. Зариповлар бәянең бераз өлешен хөкүмәт ярдәме белән каплап булмасмы дип өметләнә. Bu tonalarını hazır mına karantinine uzalar, dokumentlerini jiyip, Allah verse, sırası bunlarını biriyabiz nige, dokumentlerin selxozga, alarga bize subsidiya koytaşak. Ol bunda zakonunu boyunca bir başka illemin koytatırgan bola. Зариповлар гаиләсе бүген 300 гектар җир эшкәртә. Терлек азыгы буларак сенажында пешәнендә әзерләп куйганнар. Малларга азыкны менә шушы җайланма белән барысын бергә булгатып, ваклап ашаталар. Билгеле, Мамадыш районында ел сайын терлек санының күпләп артуына Рифат Мотыйгуллин җитәкләгән җәмгыять зур өлеш кертә. Әмма фермерларда бүген инвестор керткән яңалыкны үзләрендә булдырырга тырышып эшли. Сыер boş malı birinci менә августка bizning uzgan yılga qaraganda bu vaqtga 2900'ga orta. Uzgan yılga qaraganda. Bu bizning de %15 baş tağı baş malı artsa 40 mingga rayon boyunca olacak. Гаилә башлыгы ирек әйтүенчә, яңа ферма төзеп чыксалар, сыер башын 200-га җиткерәчәкләр. Сөт күләмен арттырмый торып кына бәяләрнең тотрыксызлыгына каршы торып булмый ди ул. Югары Ослан районында Йолдыз дигән авыл барлыгын белә идегезме? Урамда караңгы, утлар янмый. Газ кертмәделәр. Газ булса, авыл бетмей иде әле дип хәбәр бирмәсәләр, без дә белмәс идек. Җәен 12 йортта кеше яшәсә, кышка нибары берәү генә кала икән. Йолдыз батты инде, Йолдыз бетте. Менә хәзер кайтып торган кеше, без кышлый монда бер генә йортта кала. Кеше. Ул ничек чыга? Чыга инде, нишесе кая барасы? Тәрләт әткәндә барып булмый бит ара кашка. Йолдыз авылыннан әзерләнгән репортажны киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Соңгы елларда озын гомер юлы үткән әби бабайларга сокланып карыйм. Ни өчен дигәндә, фаҗигаләре дә еш күзәтелә, ковидта күпме кешенең гомерен өзде. Ә бит күп очракта чагыштырмача яшь кешеләр бакыйлыкка күчә. Шушы көннәрдә Арча районы Мөрәлә авылында гомер иткән Әлфия апа Җәләлиева да үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Районда Әлфия апа кебекләр 6 кеше икән. Хәтере дә яхшы, зихене дә әйбәт әле Әлфия апаның. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Мөрәләгә кайтып, Әлфия апаның хәлен белеп килде. Әлфия апа яшәгән йортка җитү белән янәшәдә бер ялгызы торган иске бинага игътибар итмәгән кеше юктыр. Түбәсеннән чыгып торган манарасы да шәйләнгәч, иске мәчетне шушында күчереп утыртканнар икән дип тә уйлап куясың. Bir baba yaşadı bunda, Minnullah. Minnullah yaşadı, Fathuli Minnullah diyen kişi. Soğuşta bulan şimdi. Bütçekte yataranlar yani. Şu bir özü degende etip çıkan yurt bu. Ne hatırlayayım yine biz küçükne vatta derecesine girip kirpiç taşı gördük piş çağırganda. Zelimanlı mağalarına bir kirpiç götür algamızdır indi. Onun manarası da kurulup durgan kebek. Manaralar da var ya, iyi. Tiyatı terazisi var yanın. Anasına sıyırsa yasa da var yani. Şunda menip kitap okuydu. Şunda menip kitap okuyup oturan anası yitiranlar indi. O özübek kitaplar okuyuran gрамотный babay buldu indi o. Zamanında bik motor, zəvq белән төзелгән йорт булган инде бу. Вакыт үтү белән еллар аңа үз төзәтмәләрен керткән. Шу әр тулы китап була торган яна. Шинелләр асып тора торган шунда. Балконнарда шап куйган булаймы? Балконнарда бик мотор юк заманасында. Җимерле бетте инде. Түгәләр эшкән әнә. Кыймада 2 кавыш туткан юл теге. Кешенеке шикелле түгел. Ул атта помидорлар үстерә торган инде ул.
Кіші үстіре білмегенде. Кіші үстіре білмегенде үстіредір, иә. Мына мұнда нарисегенде шындай қошықлары бар, шында қойып қызарда тұрған еланы. Помидорны. Сіз қызығадыр елсіз? Біз қызыға, малайлар бейді. Гомумән, Мөрәлінің табиғаты да бик матур. Кисмәс елгасы буена урнашкан авылдан бүген дә 25ләп сыер көтүгә кузгала икән. Әллә җирлеге шундый, әллә чишмәсе шифалы, Мөрәлидә озын гомер кичерүчеләрдә бер Әлфия апа гына түгел. Султан Ахмат абый менә бик озын гомерле булды инде. Безгә әбиебез тоже шул озын гомерле булды. Тоже бик яхшы каршыгы. Тагын бармы анда? Тагын шу Мәрия апай бар инде менә шул әнинең әзгенә яшьрәк. Ансарчыда тора. Шушы көннәрдә 100 яшын тутырган Әлфия апа үзе дә бу авылдан. 1949 елны өске урамнан менә бу нигезгә килен булып төштем дип сөйли. Зихне, фикерләве камил, бүгенге тормышыннан зорланмый 100 яшьләр Әлфия апа. Аллаһ шөкер, аягымна йөрмиш. Аякына йөрми, аякына юк. Бүтән җирем зорланасым килми, Аллаһ шөкер. Ашау-машау. Савым-сау, Аллаһ шөкер. Рәхмәт карашы. Зихенең бар име, дугалар кылып утыра, Аллаһка шөкер. Әле маңа намаз укыды. Намазга инде хәзер аяклары булай булгач бик үтә алмый. Дугалар кыла. Әлфия апаның балачагы, яшьлеге башка чурдашларыныкыннан аерылмый. Тамак туярлык ризык күрмәү, авыр хезмәт. Безнең балачаларда, яшүчеләрдә бик авыр заманнар туры килдек. Аллаһ шөкер. 29 елны bizim Mürəliyanı bite yazdı. O vaxtda da bir qavrıqlar keçirdik indi. Bir de kalıp etkeş. Nasıl? Yırtlar sabı çıkarsın. Ne para istoktu. Ağırtır yattı. Яш җилкәнчәк чорында беренче кайткан тракторга утырып эшләүдә насыйп була Әлфия апага. Ул тракторның маркасы бүген дә хәтерендә саклана әле. 17 яшьтә эшләүчән тракторда. Сахатузы дигән markalı traktörler, şunun için sıhhatlık eyteler. Bir literin harikata bir istalniyette yasaganlar, şunun için sıhhatlısı ismi okuyanlar var. Onların da böylesin. Әлфия апа ире белән 4 бала тәрбияләп үстерә. Аларның икесе ерактарак яшәсә, бәхетенә төпчеге Илһам абый үз янәшәсендә. Кызы Халида апа да шушы авылда тормышка чыккан. Элек бит инде әтиләр эшкә чыкты да китте, олы балалар кеше балаларны карадылар. Балалар шул өйдә үзләре генә үсте инде, әниләрне бит эштә калдырмадылар. Алар бит инде кул белән уракта урганнар инде. Һәр бер эш кул эше белән, кул эше иде бит инде колхозда. Шуңа күрә балаларга ул хәтле бик хайди үстермәделәр инде безне, иркәләп үстермәделәр. Әти тоже безнең бик кырыс кеше именем. Бүген Әлфия апаны улы Илһам абый белән килене Рәмзия апа тәрбияли. Аларга да бик рәхмәтле Әлфия апа. Озын гомерле булуның сире нидә икән дип тә кызыксындык Әлфия ападан. Әни озын гомерле булды. 102 яшендә илде булды. Менә әни яшенә җитте инде хәзер. Аллаһ шөкер. Юганы 2 елым бар әле. Нишер? Син әле бу ел 100 генә яшь тулды. Дәвани бит 100 яшьтә үлде. Дәванигә хәтләли яңадан 3 ел яшисең бар. Ашыкма. Абиш әйттең безгә. Абиш әйттең бит. Hala arttırmayı da hemen yaşlı. Bitti. Әлбәттә, адәм баласының тормыш юлы берничек тә берсе икенчесен кабатламый. Һәркемнең үз язмышы диләр. Әмма шул үзеңә язылган юлны үткәндә күбрәк яхшылык кылырга омтылырга кирәк ди Әлфия апа. Эштән җиренмәсеннәр. Эш авырлык, тазар спортчылыгы бирә. Эштән курыкмаска кирәк авырлыктан. Эшчән кеше озак яши. Ana şu bizim Türk kişileri var bizleri uyanmış yere yatarız. Kişide hayır almanı Allah'a aşkına Allah'tan ve değil. Köp kişinin rahmet al yaşadım. Bugün de her kaysına sağlık, selametlik, bereketli turmuşlar, kadir hürmetli yaşavların tilep dualar kıla Alfiya apa. Şükür milletimizin ülgüsü bulurday şunday ak abilerimiz var ali. Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Аның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қорарға ұнытмағыз. Экранда көрсетілген WhatsApp номері сіздің хабарларны күті. Оралашып яшик, исәнлікті көрішірге ястын.